сөйлей башлагач, үзгәрмәде. Ну, аңламадык. Ну, не серьезно восприняла ул şeyдән. Потом инде бүтән маскалар ниләр чыккач, уже әзрәк курку булды. Кешеләр дә уже бүтәнесе маскаларда уже аңлыйсың, что киенергә кирәк диләр улай. Вот. А булай үзгәрмәде. Но әзрәк ни булды? Шундай чувствовать, ну, мотивация бетте. Эшләргә анда, не эшләргә, акча җыярга, как бы, нәрсә потом будет неизвестно. Әзрәк шул сүнде. Потом әйтә башладылар уже, чирле кешеләр уже выздоравливают, и уже более мотивация еще әйбәтләнде, как бы, дальше әйбәт булыр дип эшлибез. Сотыла, как башта сотылган кебек, но булды инде шундай, кеше күп әйберләр алды, новостиларда яздылар, гречкалар, шул, бүтән крупалар, кирәк әйберләрне алдылар. Маскалар бирде, перчаткалар, и тагы безгә бәләки спиртный шундай салфеткалар бирде, если что, ну, например, перчатка булмаса, если подозрительный кешене күрсәң, ютәләгән, сразу кулларны итәсең. Сәгать 2-дә ябылабыз да, весел бетерәбез магазинны, бүтән клавиатураларны, кассаларны, бүтән холодильникларны юабыз. 3-нче яртыда уже магазин ачабыз. Маскаларда, перчаткаларда киләләр, туралар әйе. Если кырыга килсәләр, әйтәләр, пожалуйста, барыгыз тигәндәрәк. Ну, чтоб кырыйда тормасыннар, потом как бы үзләре, ну, карта белән түлисәләр килә, чтоб акчаны, ну, без үзебез әйтәбез, лучше вам картой пользуйтесь. Кешеләр алучылар әйтәләр, рәхмәт сезгә, менә эшлисез. Шулай, шундый вакытлар булды. Жәлиләр инде безне, менә безнең өчен эшлисез дип.